Бүгенге тапшыруның беренче сәлам хатларын без Тулайым татар Кынада авылына юллыйбыз. Бүген үзенең олы юбилеен милләттәшебез Рахматуллина Хауа Рауфовна каршылый. Аңа 60 яшь тула. Ихластан бу матур гомер бәйрәме белән аны җиңгәсе Найля Кашафовна, племянницалары Әлфия һәм Сания гаиләләре белән, апалары Сара Рауфовна, Разия Рауфовна гаиләләре белән һәм барча туганнары да кайнар йөрәктән теләкләр җиткереп котлыйлар. Безнең якыныбыз авылның урта мәктәбен тәмамлап, Кузнецк шәһәренең тегү училищесына укырга керә. Кулына дипломын алып, тегү фабрикасына эшкә урнаша. Шунда инде үзенең гомерлек юлдашын, яраткан ирен Сәмәт абыебызны очрата. Алар әйләнешеп гаилә коралар. Ике батыр уллары мәхәббәттә дөньяга килә. Бүгенге көндә 3 онык, Зиннур, Земфира һәм Рахимчикны аңа бүләк иттеләр. Кадерле Хава апам, ышанып та булмый, сиңа 60 тулды диеп. Әйе, син безнең өчен һаман яшь күренәсең. Акыллы, төпле киңәшләрең белән гомере буе барыбызга да ярдәм итеп яшисең. Хава апам миннән күпкә өлкәнрәк булса да, дип дәвам итә Әлфия. Без аның белән бик якын аралашып, дуслар сыман яшибез. Ул һәрчак иң беренчеләрдән булып ярдәмгә ашыга. Гел хәл-әхвәлләр белешеп яши. Бер туган энесе инде бу дөньяда булмаса да, ул барыбер безне үз итә. Туганлык җепләрен өзмичә, матур аралашып яши. Хава апа белән Сәмәт абыема да олы рәхмәтләремне җиткерер идем. Әтиебез үлгәч, әниебезне ташламаганнары өчен, аңа терәк булганнары өчен. Без еракта булганга, алар гел янәшәсендә иделәр. Хава апам гел безнең булышчыбыз. Мәҗлесләр үткәргәндә дә беренче булып чабып килә. Безнең җиңүләребезгә, шатлыкларыбызга куанып яши. Безнең балаларны да үз оныклары сыман якын күрә. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт аңа. Без сиңа һәрчак шундый булып калуыңны телибез. Сезнең бусагаларыгыздан караңгылык, салкынлык, хәвеф-хәтәр атлап кермәсен. Бәла-каза йөрмәсен. Бәйрәмең котлы булсын. Кадерле туганыбыз, сиңа карап кемнәр сокланмаган, эшкерсез, саф, гадел үзеңдә. Һәр вакытта ачык елмаюдан балкып тора нурлы йөзеңдә. Туганлыкны саклап яшик шулай. Бер-беребезнең хәлен белешеп, шатлык килсә, бергә уртаклашып, борчуларны бергә белешеп. Йөрәкләрдән чыккан җылы хисләр, күңелләрдә булган саф сүзләр, озын гомер, якты, матур тормыш, безнең сиңа әйтер теләкләр. Хөрмәтле Хава Рауфовна, туган кардәшләрегез сезгә киләчәктә дә тормыш иптәшегез Сәмәт абый белән пар канатлар булып, балаларыгызга олы таяныч, якыннарыгызга шатлык өләшеп яшәвегезне телиләр һәм музыкаль бүләк тыңларга чакыралар. Җыелдык инең түрендә, ялның матур кичендә,
kırmasın gürlep dursun ituring şaulab üstün şeşkegiller yemlendirip gımarring tuğanım yurtum koyul kırmasın gürlep dursun ituring şaulab üstün şeşkegiller yemlendirip gımarring şaulab üstün şeşkegiller yemlendirip gımarring uzun bulsun şaulab üstün şeşkegiller yemlendirip gımarring. Хава Рауфовна Рахматуллинаны 60 яшьлек матур юбилейы белән шулай ук яраткан тормыш иптәше Сәмәт Закирович, уллары Рәшид, Марат, киленнәре Гүзәл, Юлия, оныклары Зиннур, Зимфира, Рахимчик һәм кыда-кыдагылары котлыйлар. Яраткан хатыным, иң сөйкемле, иң күңелгә якын, тормышымны нурга төрүче, бар өмөтем сүнгән чакларда да яшәү дәртен миңа бирүче. Тик син генә җаным, син генә. Синең белән бергә булган чакта онытамын кайгы барлыгын. Син булганда минем җаным тыныч, син бит минем гомер байлыгым. Икәү янәшә атлыйбыз, кулларың кулларымда, гел янәшә барык шулай, гомеребез юлларында. Әнкәй безнең өчен уңган хатын-кыз, тырышлык үрнәге булып тора. Әле дә аның киңәш фатихалары белән гомер итәбез. Кадерлебез, безнең өчен бүген дә ныклы таяныч. Шиксез рәхмәтлебез аңа, диләр балаларыгыз сезнең турында, хөрмәтле Хава Рауфовна. Күкне айкап ышкан аккыш, сәлам биреп башын иде. Жанландырып тереклекне назы белән күренекле җәйләр килде, җәйләр килде. Жылы кыяшлы, зәңгәр күкле, назлы җилле җәйләргә тагын да күбрәк ямь истәп килгән юбилеең котлы булсын, кадерләниебез һәм әбиебез. Язгы кояш нуры бар җиһанда, аяз көннәр сиңа зур бүләк, ныклы саулык, күңел тынычлыгы. Әни, сиңа бездән шул теләк. Мөмкин булса менеп зәңгәр күккә йылдыз сузар идек кулыңа. Син генә бит әнкәй җан сулышын, өрәсең безнең гомер юлына. Зәңгәр күгебездә ал кояш сүнмәсен, балкып янсын. Әнкәебез, синең нурлы йөзең гел көләч булып калсын. Бу сүзләр Хава Рауфовна иң яраткан кешеләре, сезнең турында матур сүзләре булды. Сөекле әнкәйләренә һәм әбикәйләренә булган олы ихтирам бала оныкларыгызда бер кайчан да сүнмәсен иде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләге сезнең өчен. Kazandı. Bugün bizde ulu bayram, yani Yemen'in bayramı. Biz balalar gidip aldık senin tuğan kırığını. Kazan! Yılanma, yanını yılanma. Yaşını yaşıtsın, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itip zipsin. Yılanma, yanını yılanma. Yaşını yaşıtsın, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itip zipsin. Kazan mı sizi tanımayın? Kazan işi bir daralsın sağışımın narın, kaygıları daralsın. Zinim ağlı sandığı açtay, bir matur jer yaralsın. Yılanma, yanımı yılanma, yaşını yaşıpsın. Sarışlarını ezgeçin, yapraklar itensipsin. Yılanma, yanımı yılanma, yaşını yaşıpsın. Sarışlarını ezgeçin, yapraklar
üzülmeyi başlayın. Koz kalma, yani yemin koz kalma. Gülmenin yaraları Yaşlığının dizi bulup bu iki